Дальше укыгыз инде. Мына бу ташак нәрсәкә яза бит инде. Мин, оказывается, шундый аламамын икән. Ә үзләре Мәскәүләр Украинга җибәреп үтерәләр. Главное, урыс үлмәсен. А Украинны үтерергә можно. Башкорт халкын үтерергә можно. Татарларны үтерергә можно. Мына бу ташакны сүзе буенча шулай булып чыга бит инде. Шуның өчен башкорт, татар акыллысыз бит инде. Мана шулардан үстен булырга кирәк. Мана бу ташак язган нәрсәгә сез буйсынасыз. Сез Мәскәүгә буйсынасыз. Кашанга шундый сез мал буласыз. Мына миңа шундый комментарий язалар. Дальше. Или просто захотел заработать на лайках бабло. Своей полуграмотной циничной пропаганды фашиста-националист. А үзләре фашист бит инде. Миңа фашист дия. Һинәңне сигин, блядь.